Бүген тапшыруда матур концерт иртәсе олы юбилейын каршы алучы мөхтәрәм милләттәшебез, Урта Терешка авылында гомер кичерүче Тәскирә Юсуп кызы Арифуллина өчен булыр. Бүген ул үзенең олы 70 яшьлек юбилейын каршылый. Беренче котлау хатын аңа ихлас йөрәктән Урта Терешка авылыннан кызлары Лилия, тормыш иптәше Равил, Талияти шәһәреннән Гөлнара, тормыш иптәше Александр, Сызрин шәһәреннән улы Шәфик, тормыш иптәше Эльмира багышлыйлар. Менә шулай олы тантаналы юбилей көнендә адәм балаларын үткән балачакка алып кайтып, бар узган гомерләрен китап сыман укып, моңсулатырга да, шул ук вакытта заяга узмаган икән дип шатландырырга да була. Безнең якын кешебез 1950 елның 25 февралендә дөньяга аваз сала. Ул әбиебез Сиддика һәм бабабыз Юсупның беренче балалары, беренче сөенечләре булып туа. Сугыштан соң еллар артык җиңел булмасалар да, балалар тууы гаиләне нык сөендерә. Ләкин озак бу бәхеттә яшәргә туры килми шул аларга. Бабабыз 1952 елның февраль айында сугыш яраларыннан соң сабыга алмыйча үлеп китә. 2 яше дә тулмаган әниебез һәм 3 айлык сеңелесе әтиләрен югалтып ятим калалар. Ятимлек татып үскән балаларга билгеле теше язмыш хәзерләнмәгән була. Шуңа күрә 5 яшеннән үк әниебез әбиебезнең ярдәмчесе булып кул астына керә. Әниебезнең хатирәләрен тыңлап таң калабыз. Сыер җигеп алар урманга, утынга, пешәнгә йөргәннәр. 8нче сыйныфны 4-5 билгеләренә генә тәмамласа да укуын дәвам итәргә әниебезгә мөмкинлеге булмый. Шуңа күрә ул колхозга сыер савучы булып эшкә урнаша. 4 ел эшләгәннән соң әтиебез Рәис Хәлил улы белән танышалар алар һәм 1969 елда алар гаилә коралар. Татулыкта, мәхәббәттә 45 ел бергә гомер кичерәләр. Шул еллар дәвамында безне 3 балаларын үстереп, олы тормыш юлына бастыралар. Кызганычка каршы 2014 елның декабрь ае әтиебезне бездән мәңгелеккә тартып алды. Әниебез тол хатын булып, бүгенгесе көндә ялгыз картлык кичерә. Кадерлебез, без сине ихлас күңелебездән гомер бәйрәмең белән тәбрикләп, күңелебездәге иң җылы теләкләребезне, шиксез рәхмәтләребезне ирештерәсебез килә. Газизыбыз, Ходай сине исәнлегеңнән ташламасын. Күңелең тыныч булып, бүгенге тормышыңның рәхәтләрен күреп, һәр көнгә сөенә-сөенә, безнең арада әле яшәсәң дә, яшәсәң иде. Инде олыгайган көннәреңдә үзебезгә терәгең булырга язсын. Барыбыз өчен дә кадерле әни, әби булып, өебез түрендә хөрмәткә төренеп, яшәргә насыйп итсен Ходай. Әни диеп дәшү шундый рәхәт. Рәхмәт әни, һәммә бездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет. Син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган теләкләреңне булса иде әни бәхилләтеп. Әнкәй диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Уйлама әле картаям дип, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Кадерле Тәскирә Юсуповна, чын күңелдән без дә бу теләкләргә кушылып, балаларыгыз сайлаган Эльвира Хайруллина башкаруындагы «Мең яшә әнкәем» дигән җырны яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз. Безгә һәр балаңа рәнҗемә, көткәндә кайтмасак, кермәсәк синең кулларыңа. Җиле давыл тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы эчендә, мең яшә әнкәем, мең яшә. Җиле давыл тимәде тормышта,
биргән һәр киңәшең кем булып айларда торсак та җиле давылы тимәде тормышта булганга син һаман янәшә мең рәхмәт барысы эчендә мең яшә әнкәем мең яшә барысы эчендә мең яшә әнкәем мең яшә җиле давылы тимәде тормышта булганга син һаман янәшә мең рәхмәт барысы эчендә мең яшә әнкәем мең яшә барысы эчендә мең яшә әнкәем мең яшә әнкәем мең яшә Дәвам итәбез һәм Тәскирә Юсуп кызы Арифуллинага багышлаган алдагы хатны укыйм. Бу юлы аны матур юбилее белән ихластан Яңа Кулатка авылыннан оныгы Эльнара, тормыш иптәше Камран, оныкчалары Медина һәм Алин. Знаменск шәһәрендә хәрби хезмәтен үтәүче оныгы Марат, Сызрань шәһәреннән оныклары Алина, Динар, Тольяттидан оныгы Денис котлыйлар. Яраткан әбекәебез. Сине ихлас күңелебездән гомер бәйрәмен, олы юбилеең белән котлыйбыз. Син бабабыз белән безне бала чактан ук хезмәтне сөяргә, тапшырылган эшне җиренә җиткереп башкарырга, олыларны һәм кешеләрне ихтирам итәргә, укуда, хезмәттә һәм гаиләдә намуслы һәм гадел, тыйнак һәм сабыр, тырыш һәм эш сөйшән, җаваплы һәм тәртипле, туганчыл һәм кешелекле булырга өйрәттегез. Без бүген кайда гына булсак та, әти-әниебезгә һәм дә нәселебезгә дә тап төшермәскә, битләрегезгә кызыллык китермәскә тырышабыз. Синең укыган изге дугаларың безгә тормышта авыр чакларда көч-куәт исти. Авырлыкларга бирешмәскә һәм тагы да тырышыбрак эшләргә булыша. Бу юбилеең көнендә яраткан әбиләре янында бар оныкларыгыз да булырга телиләр Тәскирә апа. Ләкин мөмкинлеге булмаган ерак Знаменск шәһәрендә хәрби хезмәтен үтәүче оныгыгыз Марат яраткан әбисенә сезгә дип айрым бер видео төшереп җибәргән. Кадерле әби, мин сине яратам. Язгы чәчәкләр җыеп бүләк итәм. Кояш елмая китә. Сәламәт, бәхет, елмай һәрчак. Әбикай, будан көнең белән исәнлек, саулык, гомер үзеңә. Бөтенсе яхшы булсын. Привет передаю тебе из Астраханской области. Служба идет нормально. Желаю тебе всего самого наилучшего. Бик зур рәхмәт үзеңә үстергән өчен. 3-нче поколение инде үстерәсең. Үзеңнең аланнарыңны үстердең, оныкларыңны, правнуков сейчас растишь. Спасибо тебе огромное. А я поехал дальше служить. Я очень тебя сильно люблю. Сөекле һәм яраткан әбиебез, син үзең дә гомерең буе хезмәтне сөеп, бүген дә тормышны яратып яшисең. Тырыш хезмәтләрең өчен сине авылдашларыбыз хөрмәт итәләр. Бүгенгесе көндә дә син авылыбызның хөрмәтле хатын кызы. Син моңа бик тә лаек. Кунакка еш кайткан туганнарга ачык чырай, сый хөрмәт күрсәтәсең. Аларны тәмле ризыкларың белән сыйлыйсың.
Biz de сиңа килгәч китәсе килмичә озак торабыз. Чөнки синнән әбекәй аеруча җылылык бирки. Авылга кайтам ашкынып, бары әбием янына. Аның тәмле сүзен, икмәк исен күңелкәем бик тә сагына. Сыкланып лакарым күзләренә, буразналар баскан йөзләренә. Әбиемнең сабырлыгын аңлатырга җитмиш ул сүзләр генә. Серләремне аңа сөйләсәм, күңелкәем китә бушанып. Тәмле ашы җанга сихәт бирә. Гел дә яшәсәк иде шулай шатланып. Нәни чактан бергә булдык без. Кая барсак, аннан калмадык. Язмыш безне читкә җибәргәч кенә, әбиебезнең кадерен аңладык. Күпме кыенлыклар кичкән аның башы, яшьтән эшкә җигелгән. Сынауларны күпләп биргән аңа Ходай, яраткан бәндәм бит дигән. Карыйбыз да аның күзләренә, сагыш уҗанда күренә. Ниләр бар икән күңелендә, күз яшьләре аның түгелә. Әбиебезгә исәнлеген сорап, көн дә Ходайга ялынабыз. Ул өйрәткән дугалар саклар безне гомеребез буена. Кадерле Тәскирә Юсуповна, оныкларыгыз сезгә ихлас күңелдән ярату сүзләре белән бергә Айдар Галимов башкаруындагы Әбиемә дигән җырны да багышлыйлар. Аны бергәләп тыңлыйк. Әбием әкият сөйләде, әбием бишектә көйләде. Сүзләрнең иң назлы матурын Әллүки көенә көйләде. Сүзләрнең иң назлы матурын Әллүки көенә көйләде. Сапсықтай болмағыз балалар, кәкөктәй болмасын аналар. Әбиегіз сөзін тыңласағыз, бәхетлі боларсыз балалар. Әбием әкият сөйләде, әбием бәхетләр көйләде. Dünyada бар кешедә яхшы, яманнар бар балам димәде. Dünyada бар кешедә яхшы, яманнар бар балам димәде. Сапсықтай булмагыз балалар, кәкүктәй булмасын аналар. Бәхетле буларсыз балалар. Әбием бишектә тирбәтте, әбием дұғалар үйретті. Әбиең нейске алырсың дейт, Әллүкинің күйін үйретті. Әбиең нейске алырсың дейт, Әллүкинің күйін үйретті. Сапсықтай болмағыз балалар, кәкөктәй болмасын аналар. Әбиегіз сөзін тыңласағыз, бәхетлі боларсыз балалар. Сапсықтай болмағыз балалар, кәкөктәй болмасын аналар. Әбиегіз сөзін тыңласағыз, бәхетлі боларсыз балалар. Әбиегіз сөзін тыңласағыз, бәхетлі боларсыз балалар.
Бәйрәм иртәсен дәвам итәбез. Иң кадерле, иң хөрмәтле булган апаларына, Тәскирә Юсуп кызы Арифуллинага, Радищева бистәсеннән энесе Мөкаддәс, тормыш иптәше Дания, кыдагыйсы Равилә, Сызрань шәһәреннән уллары Ринат, тормыш иптәше Юлия, балалары Руслан, Тимур, Санкт-Петербург шәһәреннән уллары Евгений, тормыш иптәше Светлана, балалары Руслан, уллары Артем, тормыш иптәше Олеся, балалары Тимур һәм Эмиль да котлау хаты җибәргәннәр. Безнең иң кадерле газиз кешебез, апабыз, яшьрәк чагындагы кебек үк ачык йөзле. Тормышның борчу мәшәкатьләре һәм төрле кыенлыкларга да карамастан шат күңелле булып кала белә. Ул бүген дә сер бирми. Янәшәсендәгеләргә алтынга тиң киңәшләрен биреп, елмаеп, кешеләрне сөендереп, барлык туган тумачаларын хөрмәт итеп яши белә. Аның янына кайткан саен киләсе генә килеп тора. Апабызның акылы алтын, ә күңеле киңәшләр сандыгы. Ул гомере буе безне аңлап, авыр вакытлардан чыгу юллары күрсәтеп гомер итә. Без аның бала аныкларына да гел сыкланып яшибез. Кадерле апабыз, 70 яшьлек юбилейга ирешү ул үзе бәхет. Раббым әле 100 яшьлегеңне дә бергәләп каршыларга язсын. Өеңнең иминлеген саклап, сайрап торсын бәхет кышын. Гүзәл мизгелләрне тоеп, йөрәгең бары кайнар хисләр белән тулсын. Шиксез галәм кебек күңел күңеңне бәхет кояшы, өмет йолдызлары яктыртсын. Матур тормыш белән яшисең син. Нәтиҗәсе мәгълүм һәр кемгә. Бәхет белән саулык, сәламәтлек Ходай бирсен сиңа һәр көндә. Ак чәчәкләр үссен юлларыңда, бәхет алып килсен иртәләр. Гел сөенеп яшә, кайгы күрмә, без телибез изге теләкләр. Барыбыздан сиңа изге теләк, матур тормыш, тыныч күңелләр, гаилә шавы, дуслар җыры белән бәйләнешсен тигез гомерләр. Юбилейың котлы булсын синең, йөзләреңдә бәхет балкысын. Изге, мәрхәмәтле йөрәгеңдә һич сүнмәсен кояш яктысы. Кадерле Тәскирә Юсуповна, бер көнлек дөньяның кадерләрен белеп, бер туганнарыгыз белән алда да аралашып матур гына гомер кичерегез. Ә хәзер алардан бүләккә матур җыр да кабул итегез. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып жайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы. Китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә. Бирсен Алла гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә.
тоям кайта китәр. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер-берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китәр. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Бүгенге бәйрәмегез көнне, хөрмәтле Тәскирә апа, кодаларыгыз да читтә калмыйча ихластан сезне котларга булганнар. Яңа Терешка авылыннан кодагыз Мәүлид Хиялиевич, кодагыегыз Сурия Максутовна, кызлары Гөлнара, тормыш иптәше Марс, Гөлия, тормыш иптәше Рәис, оныклары Динара, тормыш иптәше Рамис, Лиана, Ләйсән, Элина, оныкчалары Ибрагим, яңа кулаткадан кодагыегыз Миннегөл Сибгатовна, кызы Эльвира, балалары Малика, Малик алдагы сүзләрне язганнар. Кадерле кодагыебыз, юбилеең ишек какты килеп, каршы алыйк, әйдә, түргә узсын. Бәхет булып килсен киләчәкләр, алларыңа гомер юлы сызсын. 70-нче җәй синең бу сагада, 70-нчесе түгел, 100-нчесе узсын әйдә, картайсыннар еллар, тик картайтма бары күңелеңне. Йомшак телле, көләш йөзле, күркәм хылыклы кодагыебыз, сиңа саулык телибез. Күңел күгеңдә кара болытлар йөрмәсен, бәла-каза кермәсен. Гөрләшеп, муллыкта, җан рәхәтендә яшәргә язсын Ходай. Рәхмәт сиңа, тәртипле бала-оныклар тәрбияләп үстергәнең өчен. Киләчәктә дә шушылай туганнардай аралашып гомер кичерик. Якты таңнар, яңадан яңа шатлыклар синең күңелеңне һәр чак яктыртып торсын. Йөзең һәр вакыт бүгенгедәй көләш булсын. Синнән бик күп хатын-кызлар авылда үрнәк алала. Син гомере буе кешеләргә карата олы мәрхәмәт һәм хөрмәт белән карыйсың. Шуңа күрә җаваплы килеш, алар да сине яраталар. 70 диеп, авыр сулама. Бу әлегә гомерләрнең дөрестән дә ләззәт татып яши торган мизгеле генә. Раббыбызның изге кулы булып, барыбызны да шатландырып, алда 100 яшьлек юбилееңа да кунакка җыелырга насыйп кылсын. Сәламәтлек тели сиңа күңел, уңыш тели эшләреңдә. Хөрмәтебез тоеп яшә кодагыебыз, матур булсын күрер төшләрең дә. Күңелеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа, сәламәтлек, бәхет, шатлыклар. Хөрмәтле Тәскирә Юсуповна, матур концертыгызны бизәп, тагын бер җыр яңгыратабыз. Ул сезгә ошар әле дип өметләнәбез. Юбилеегыз котлы булсын. Yazda түгел, күздә түгел, кыш көне син тугансың. Аппак карлар кебек үзең шундый шибәр булгансың. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет, шатлык, озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет, шатлык, озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Син шибәрдә ясап куйган шикелле, яшь гомерләр үтеп бара, кайтарлы икелле. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет, шатлык, озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет, шатлык, озын гомер бирсен Ходай үзеңә.
Сын ямылы үтсін синің туған күннәрің Иминлікті, исәнлікті үтсін әлі өмірләрің Қарлар ява, синің туған күніңді Бәқіт шатылы қызым ғымыр берсін Құдай үзіңе Қарлар ява, синің туған күніңді Бәқіт шатылы қызым ғымыр берсін Құдай үзіңе Синің туған күніңді бәқіт шатылы қызым ғымыр берсін Құдай өзіңе Қарлар ява, синің туған күніңді бәқіт шатылы қызым ғымыр берсін Құдай өзіңе Қарлар ява, синің туған күніңді бәқіт шатылы қызым ғымыр берсін Құдай өзіңе Қарлар ява, синің туған күніңді Бәқіт шатылы қызым ғымыр берсін Құдай өзіңе Бәқіт шатылы қызым ғымыр берсін Құдай өзіңе Берсін Құдай өзіңе Чираттагы кутлау хатыда кабат сезнең хөрмәткә. Кадерле, якын туганыбыз Тәскирә Юсуповна Арифуллина. Җир йөзендәге иң изге, иң якын теләкләр. Йөрәктәге саф хисләр белән истәлекле юбилейң уңаеннан чын күңелдән кайнар котлыйбыз. Безнең өчен син дөньяда иң изге, кадерле кеше. Йомшак, аңлаучан күңелең, олы йөрәгең, һәр вакыт яхшы киңәшләреңне биреп, хәлләребезне белеп, ярдәмләшеп яшәгәнең өчен зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Алдагы көннәреңдә дә исәнлек, саулык, тыныч тормыш, шатлыкта, муллыкта яшәвеңне телибез. Тормышыбызда киңәшчебез, ышанычлы терәгебез булып, яшәвең безнең өчен зур бәхет. Синең тормыш юлың матур тарих, күпләр өчен үрнәк булырлык. Рәхмәт сиңа, чын күңелдән, синең гомер безнең горурлык. Туганлык хисләрен саклап, сөенеп яшәү җиңел. Без якыннар бала чактан, нык туганнар, абый, сеңел. Без бер кое суын ичеп, бер тамырдан үскән гөлләр. Тормыш юлын бергә кичкән, җан сердәшләр, апа, сеңел. Ярдәм, киңәш кирәк чакта, бары синең төпле сүзең, якыннарыңа, туганнарыңа елмаеп тора йөзең. Якыныбыз, гомерләрне кемгә күпме чикләгәнен тик бер Аллаһ Тәгалә генә белә. Шуңа күрә хәзер инде бу матур вакытыңда шушылай Аллага шикер кылып, тыйганнарыннан тыелып, туры юл белән барып, бергәләп матур гомер итик. Бел, кайда гына булмыйк, мин дә, минем гаиләм дә сине нык хөрмәт итәбез, яратабыз. Рөхсәт ит, бүген шушындый олы юбилейң белән котлап, тыныч, саулыклы, иманлы, гыйбадәтле, тигез гомер теләргә. Балалыкларыңның рәхәтен тыеп, матур гомер ит. Якыныбызга бүген 70 яшь. Бу бит олы туган көн. Бар галәмгә рәхмәт әйтеп теләк кабул иткән көн. Бездән теләк сиңа саулык, калганы бит бар инде. Сиздермичә әкрен генә матур картлыгың килде. Әгәр сагыш баса калса, безгә шалтырат, киләм. Бүген бәйрәмең бизәргә матур җыр бүләк бирәм. Иң изге теләкләр белән абыең Расим Сабирович, кызлары Рәйсә, Суфия, кияве Рифгат, оныклары Гөлшат, Ринат, Динара, Динар, оныкчасы Рафаэль. Хөрмәтле Тәскирә Юсуповна, абыегыз Расим Сабирович бала оныклары белән юллаган теләкләргә без дә кушылабыз һәм алда әйтелгәнчә махсус сезгә дип бүләккә җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Кешендә туганым, йортыңа кайгы
Айғы кірмасын гірлеп тұрсын үй түрің Шаулап үсін шешкеге